Biz менә бүген булдык җир милек комитетының җитәкчесендә. Безгә башка бина тәкъдим итәргә әзер, әгәр Татар иҗтимагый үзәгенең юридик документларын бирсәк, берникадәр вакыттан алар безгә инде булса бина бирәбез дигән кайфәт чыгардылар инде. Шундый сүз булды. Әмма бу бина инде аукционга куелган, бинаны аукционда алырга җыенга безгә шундый таләпләр барган идек, аукционны алыгыз дип. Янәсе задаты кертелгән, без аны кире иде алмыйбыз. Гомумән алганда сату булачак бинаны 20се әлеге вакытка инде. Шуңа күрә бу бина өчен көрәшләр башланачак кына. Карар кабул ителде бүген, иртәгә Татар иҗтимагый үзәге һәм Азатлык Татар яшьләр берлегенең кабер вәкилләре бүген көндә 5 кеше ачлык игълан итәчәкбез. Сәяси ачлык, вакытлы чикләнми торган ачлык. Һәм дә бинаны күпмеше дарбыз әйтә алмыймын. Әмма бинада ахырга хәтле булырга җыенабыз. Һәм дә бүген көндә менә мөрәҗәгатьләр таратылды Азәрбайҗанга, Казакъстанга, Төркиянең генераль консулына Казандагы итеп бирелде, Казакъстанның генераль консулына итеп бирелде кәгазь, Татарстан президентына мөрәҗәгать итебез дип. Нәрсә килешәләр белмим, әмма Тукай әйтмешлек китмибез һәм дә бина өчен ахырга хәтле көрәшәбез инде. Чөнки бу бина бу кая җыела тагын яшьләр? Менә кичә шәрык клубы кичә сузды бик шәп кенә. Йөзләп кеше катнашты. Менә кая җыела ул яшьләр? Менә кая безнең гомумән милләт тупланачак? Әйтә алмыйм. Шуңа күрә бик авыр. Менә яшьләрдә нәрсә уйлыйсың үзләре, син алардан фикерләр җыйдың? Яшьләр әлбәттә борчуда, яшьләр алып баручылардан Зөлфа Зинуров менә Илнас Филин әлбәттә менә шәрык клубын белә торып шул борчуда кайгыда инде башка бина биреләр дип өметләнәләр. Әмма мин аңа өметем юк, чөнки хәзер бу бинаның алу мәсьәләсе ул сәяси мәсьәлә. Минихановка күп мөрәҗәгатьләр яздык инде, әйтә алмыйм менә, күп булдылар, бәлкем беләдер дә. Белмәсә, мәсәлән, безнең узган митингны атналык күзәтүдә күрсәтмәсләр дип уйлыйм, ТНВның килүе гаҗәеп иде. Чөнки гадәттә безнең акциялар ТНВ килми. Һәм дә миңа калса, туп-туры президентның кулы белән килгән дип уйлыйм бу эшне. Сез шушы бинаны саклап үткәргән? Әйе, бинаны саклап, атналык күзәтүдә, һәм дә бу бинага килгәннәр иде алар, бу бинаны төшерделәр, безнең интервьюлар алып, атналык күзәтүгә чыкты, бик шәп, безне мактап димме сине яклап, шундый яхшы материал чыкты. Һәм дә ул булай гына эшләнмәгән дип уйлыйм. Демәк, өмет бар әле күпмедер? Өмет бар, бәлкем менә минем тәҗрибә бар бит инде, менә бу ачлык, минем икенче ачлык бу елда. Ачлыкларның нәтиҗәсе була дисең инде? Кыш көне армиягә ычкындырмакчылар иде бик каты гына. 3 көнлек ачлык игълан иткәннән соң да курыктылар да җибәрми тордылар, менә күрәсез алдыгызда. Бу ачлыкның файдасы булырмы, юкмы белмим, монда халык күбрәк катнаша. 5 кеше, алга таба кушылучылар да булыр дип уйлыйм. Бер абый хәтта үзен минем җирне яндырган бинасын саткач дип, шундый сүзләр ычкындыргалады. Әле көрәшнең иң кызык моментлары булачак әле. Инде 96 елларда инде бу Татар иҗтимагый үзәгенең бинасын кемнеңдер шул пешерәк куллары байырга тырышып, Лобачевский 6-дагы йорттан безне анда тартып алганнар иде. Ләкин тавыш куптарганнан соң аның сатып алучысы аның билгеле иде кем икәне, ләкин сатып алучысы анда нәрсәләр эшләгәннәрдер. Ләкин ул бинаны ремонтладылар да ул вакытны дини нәзарәткә бирделәр. Чөнки шул вакытта дини нәзарәт оештырган иде. Менә хәзер кемгәдер бу бина кирәк булган һәм аның билгеле кем икәне билгеледәдер. Чөнки без бүген шәһәр мөлкәте җитәкчесе Фаттахов та кабулханәдә бу кабул итте безне. Ул инде менә ди бу бина хәзер сатуга куелган. Безгә аңа задатыкта алдык ди. Менә әкияттәге шикелле, монда задатыклар алып, бу бинаны инде хәзер кемгәдер сатырга кирәк, ләкин инде безне монда куып чыгара кирәк. Безне бит инде 96 елны шушы бинаны Татар иҗтимагый үзәге үзе ремонтлап, президент Татарстанның президенты менә сезгә шушында булырсыз дип, Татарстанның Казан мэры Исхаков, бу сезнең бинагыз беркемдә сезгә тимәячәк дип, вәгъдә иман дип биргән иде. Һәм безнең Татар иҗтимагый үзәге гражданлык кодексының шулда түләүсез файдалану, безвозмездное пользованиега алганы без шунда утырдык.
Нинди саклану чаралары эшләргә була? Менә милләттәшләр сезнең караучылар нәрсә эшли ала? Үзегез нәрсәгә эшләргә җыенасыз хәзер? Менә без хәзер инде тагын менә шимбә көнне митингка чыгабыз. Шимбә көнне Бауман урамында. Инде яшьләр инде хәзер менә ачлык игълан итәбез диделәр. Сам яшьләр дә, олылар да. Без инде шул турда халык битараф булмаса килергә мөмкин. Инде битараф кешене инде һәр вакытны кыйнап кына, таптап кына үтәләр. Шуңа күрә үзен җанында, тәнендә җаны булган кешене инде минемчә монда битараф калмаслар дип уйлыйм.